Сәлем достар, bu топ 5 тапшыруы мен Зилә һәм без башлыйбыз. Бүген мен сезне космонавтлар белән таныштырачакмын һәм әлбәттә алар 5 булачак. Безнең беренче космонавтыбыз ул әлбәттә инде Юрий Гагарин. Ул 1961 елның 12 апрелендә Восток 1 кораблендә галәмгә оча һәм аның очуы 108 минут бара. Безнең икенче космонавтыбыз Валентина Терешкова. Ул беренче хатын-кыз булып галәмгә оча. Аның очуы 1963 елның 16 июнендә була. Ул Восток 6 кораблендә оча. Һәм беләсезме, Валентина Терешкова үзе генә беренче хатын-кыз булып галәмгә очкан. Аңа кадәр хатын-кызлар экипажлар белән очканнар. Алексей Леонов 1965 елның 18 мартында беренче кеше буларак ачык галәмгә чыга. Аның галәмдә булуы 27 минут тәшкил итә. Шуларның 12сен ул караптан читтә уздыра. Алексей Леонов галәмдә булганда аның скафандры зурая һәм ул ракетага сыймый башлый. Инструкция буенча ракетага аяклар белән кергәндә Леонов башы белән керә һәм исән кала. Галәмгә чыгу буенча рекорд куйган космонавт Россия космонавты Анатолий Соловьев. Ул галәмдә 651 көн була. Космоска очкан иң карт космонавт булып Джон Гленн санала. Ул космоска 77 яшендә очкан. Ә беренче тапкыр ул 41 яшендә инде космоста булып кайткан. Дуслар, сезгә кайсы космонавт күбрәк ошады? Бүгенгә менә шулар иде. Сау булыгыз.